Ant Таулары авазы радиосы сезне хакыйкать яктылыгы тапшыруына чакыра. Без сезнең кешелек тарихында иң бийек вакыйга, Гайса Мәсих тормышы вакыйгасын тыңларга җыенуыгызга бик шат. Әлбәттә, сез бу вакытта теләсә нинди башка бер эш белән шөгыльләнә ала идегез. Ләкин сез бу 15 минут вакытыгызны җаныгыз турында кайгыртуга багышладыгыз. Бу ниятегез фатихалы булсын. Кем беләндер талаша-талаша безнең тапшыруны тыңлап булмаган кебек, бөтен омтылышың, фикерләреңне байлык җыюга туплап яшәгән хәлдә Аллага иман итү мөмкин түгел. Аллага шөкер, безнең турыда кайгыртуны Аллаһыбыз үз өстенә алган. Ул үзе безгә ярдәмен тәкъдим итә. Ләкин аның да безгә шарты бар. Бөтен омтылышларыбыз, фикерләребез Алла патшалыгына юнәлгән булырга тиеш. Ялгыша күрмәгез. Алла безнең йомшак кәнәфидә көннәр буе күкләр турында хыялланып утыруыбызны күз алдында тотмый. Әлбәттә, без тырышып хезмәт итәргә тиеш. Ләкин эш безнең тормышыбызга баш булырга тиеш түгел, без аңа баш булырга тиеш. Әгәр йөрәгебез һәм фикерләребез Алла хакыйкатен өйрәнүгә һәм аларны үтәүгә юнәлгән булса, җаныбыз мәңгелектә Алла белән бергә булачак. Бу турыда Гайса Мәсих үзе менән иде. Галилейның кайсы гына урынында булмасын, бу кешелекле остазны күрергә меңнәгән халык җыела торган иде. Үзебезне кайгыртырга тиештер бит инде без. Үзегез кайгыртып кайсыгыз? Үз гомерен узайта ала. Кичкенәсен булдыра алмыйсыз икән. Ник башкасын кайгыртасыз? Аннары? Чәчәкләр ничек үсә? Карагыз. Алар эшләми, ирләми. Ләкин хәтта данлыклы Сөләйман патша да алар кебек киенмәгән. Әй сез, аз иманлылар, Алла иртәгә юкка чыгачак үләнне шулай зиннәтле итеп киендерә икән. Сезне киендермәсме? Иманыбызны арттыр. Сезнең горчит сурлыгы кадәр генә иманыгыз булса, бу агачка тамырың белән кубып диңгезгә күчеп утыр дисәгез тыңнар иде. Аның өйрәтүләре олыларга кискен кагылса да, иплелеге балаларны үзенә тарта иде. Вәсвәсәләр килер, әмма аларны алып килүче кешегә кайгы. Кичкенәләрнең берсен гынахка төшергәнче, муйнына таш асып диңгезгә ташласалар, аның өчен яхшырак булыр иде. Барсында бик үгәйбәт аңлап бетермәсәләр дә, халык аны диккать белән тыңлый иде. Алла патшалыгы нинди ул? Алла патшалыгы бакчага утырткан горчит сурлыгына охшаган ул. Ул үсә, агач була һәм аның ботакларына кошлар оя коралар. Кайчан урнашыр Алла патшалыгы? Алла патшалыгы күзгә күренеп урнашмас. Бер кемдә монда яки тегендә димәс, чөнки ул сезнең күңелегездә. Килер көннәр Адам улының бер генә көнен булса да күрергә теләрсез. Тик күрә алмассыз. Адам улы үз көнендә күкнең икенче читенә тикле ялтырап киткән яшен кебек булачак. Әмма ул башта газап чигәргә һәм кире кагылырга тиеш. Кай вакытта хәтта дин башлыклары да аңламыйлар иде аны. Нигә әле сез салым җыючылар, гөнаһлылар белән ашап утырасыз? Табиб сәламәт кешеләргә түгел, авыруларга кирәк. Мин тәкъваларны түгел, ә гөнаһлыларны тәүбәгә чакырырга килдем. Ничек анда Алла патшалыгында тагын сөйләле? Курыкмагыз, сөекләрем. Атагыз сезгә патшалыкны бирергә булды. Милкегезне сатыгыз да ярлыларга садака өләшегез. Үзегезгә тузмый торган янчыклар булдырыгыз. Күктә юкка чыкмый торган хәзинә туплагыз.
анда карак та тия алмас, кия дә төшмәс. Хәзинәгез кайда, күңелегез дә шунда булыр. Yer yüzünde var alemde yaşavchilar şavlaşsın, izgilari ko'ngil oshib birgalab quvonishsin. Uzaqlamay Xudoy podsho yer yuzina kelashak, bor dunyoni o'z oldinda adil hukm etashak. Uzaqlamay Xudoy podsho yer yuzina kelashak, bor dunyoni o'z oldinda adil hukm etashak. Yılğalar qolu şapsınlar, dağlar tantana etsin, yerdagilarning ovozi Xudoyga borib jetsin. Uzaqlamay Xudoy podsho yer yuzina kelashak, bor dunyoni o'z oldinda adil hukm etashak. Uzaqlamay Xudoy podsho yer yuzina kelashak, bor dunyoni o'z oldinda adil hukm etashak. Uzaqlamay Xudoy podsho yer yuzina kelashak, bor dunyoni o'z oldinda adil hukm etashak. Uzaqlamay Xudoy podsho yer yuzina kelashak, bor dunyoni o'z oldinda adil hukm etashak. Мин сезнең Алла патшалыгының иң тирән серләрен ишетүегезгә бик шат. Хәзерге вакытта Алла патшалыгы һәм Гайсаның икенче тапкыр килүе турында бик күп төрле фикерләр ишетергә мөмкин. Төрле секталар хәзердә бик күп. Алар үзләренең өйрәтүләрен изге язманың тулы эштәлеге буенча түгел, кайбер айырып алынган урыннар буенча гына төзиләр. Хәтта бүген дә үзләрен икенче тапкыр килгән Гайса әйтеп күрсәтүчеләр бар. Алар алдап, вәсвәсәгә салып, бик күп кешеләрне үзләренә ияртәләр. Үзегезнең дә ишеткәнегез бардыр. Кайберәүләр Гайсаның икенче тапкыр киләсе көнен дә төгәл итеп әйтә хәтта. Кайбер җәмгыятьләр Алла патшалыгын җирдә үзләре төзеп яталар. Шуның ише бик күп төрле ялгыш карашлар, эшләр бар бүген дә. Бу нәрсәләр турында Гайса Мәсих моннан 2000 ел элек кисәтеп куйган иде инде. Аларның һәммәсен аңлатып биргән иде. Ул Алла патшалыгы күзгә күренеп килмәс диде. Димәк, моны көтүнең мәгънәсезлек икәне ачык. Алла патшалыгы сезнең йөрәкләрегездә, сезнең бер-берегезгә мөнәсәбәтләрегездә диде Гайса. Алла патшалыгы иман итүче кешеләр арасында ул. Анда бары Гайса Мәсихның корбанына иман китереп, кылган гөнаһларыңа тәүбә итеп кенә кирип була. Андыйларның йөрәгенә Гайса үзенең изге рухын сала. Һәм изге рух ул кешене изге Алла белән аралашырга өйрәтә. Үзе турында Гайса
Адам улы үзенең дан шөһрәтендә килер, аның килүен бөтен кешеләр дә күрерләр ди. Ләкин шуннан соң инде күкләр патшалыгына бер генә иман итмәүче дә керә алмаячак. Аннан соң хөкем булачак. Хөкемнең нәтиҗәсе кешенең бу дөньяда ясаган ихтияр карарына бәйле булачак. Күзгә күренми торган нәрсәне генә иман аша кабул итәләр. Күренеп торган нәрсәгә иман китереп торасы юк. Ул булай да ачык. Гайса һәрберебез өчен бик кыйммәт бәяне, үзенең тормышын түләгән. Гайса көтмәгәндә киләчәк. Ул вакытта инде синең аңа иман китерергә мөмкинлегең булмас. Бу турыда мин сиңа әле бик күп сөйли алыр идем, ләкин безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашып килә. Гайса Мәсихның сүзләрен син Инҗил китабыннан үзең укый аласың. Без сиңа татар телендә Инҗил китабын бүләк итә алабыз. Безгә түбәндәге адрес буенча яз. Русия, Татарстан Республикасы, 420-015, Казан шәһәре, абонент тартмасы 99. Бүген үзекләрен тыңлаган Гайса видеофильмында тәкъдим итә алабыз. Адресыбызны кабатлыйм. Русия, Татарстан Республикасы, 420-015, Казан шәһәре, абонент тартмасы 99. Хушыгыз, дуслар, Аллаһының иминлеге белән. Xudoyim, o'zing uyrat meni, shim ko'ngildan dog'larga bo'ysundirib g'urur yuragimni, sening olda ixlos qo'llarga bo'ysundirib